Рамай, Рамай. Ура! Дуслык җиңде. Дусларым, bir табышмак әйтәм. Үзе тук кебек, кайгысы юк кебек. Җылый башласа, туктамый. Бу нәрсә? Рамай, ул ашый торган әйберме? Юк, ул ризык түгел. Үсемлек түгелме? Асылкай, ул ел фасылы. Бу көз. Дөрес. Әйдәгез, яңгыр яуганчы берәр күңелле уен уйныйбыз. Бәлки, татар халкының Нардуган дигән уенын уйнарбыз. Без риза. Яңгыр яуса, бу уенны бина эчендә дә уйнарга була. Үзем уртага чыгам. Ә сез минем тирәли бер түгәрәк ясагыз. Син уртада, без кырыйда, әйләнәбез Нардуган. Син нишләсәң, ни кылансаң, мин дә шуны булдырам. Рамай арты белән басты. Райнур, син буталдың. Хәзер син уртага чык. Әйе шул. Син уртада, без кырыйда, әйләнәбез Нардуган. Син нишләсәң, ни кылансаң, мин дә шуны булдырам. Минем арттан менегез. Хоп, Ә беребез дә буталмадык. Димәк, мин кабат уртада. ә без синең арттан кабатлыйбыз.